Исемнәрем сез хәерле көннәр, нәни дусларым, яшь дусларым. Минем балачак менә күпчелек монда балалар кебек авылда, бик ерак авылда, Башкортстанның бик матур бер җире бар, Дүртөйле районы, Агыйдел буйлары, Әсән авылы. Менә шушы авылда үтте балачагым. Ягъни мине авыл малае, минем бөтен барлыгым, бөтен халәтем, иҗатым авыл белән бәйле, язмышым авыл белән бәйле. Шуңа күрә менә шушы Дүртөйле районы, Әсән авылы, Шәяхзада Бабич дигән бөек шагыйребезнең туган авылында туып үстем һәм менә шушы сезнең арагызда пәйда булдым. Бар, һәр кешенең андый фәне була. Мин үзем мәсәлән бик нык ярата идем. Әдәбият турында әйтеп тормыйм инде. Әдәбият, тарих, алар инде минем күңелемдә генә түгел, ничектер җанымда инде кичкенәдән мин алар белән хыялланып бетә идем. Тарих, әдәбият. Ләкин мин бик нык ярата идем менә географияны. Бездә география буенча чемпионатлар үтә иде. Карта янына ике җегет чыгып баса да ике укучы кем беренче күрсәтә. Атлас буенча шушы Олимпия системасы буенча беренче урын алган. Беренче урын алган чаклар бар иде. Химияны бик ярата идем. Чөнки химиядагы менә бу төрле комбинациялар, төрле матдәләрнең комбинациялары миңа ул шигырьне хәтерләтә иде. Иҗатны хәтерләтә иде. Химияны ярата идем. Гомумән мин бик фәнне, физиканы ярата идем. Хәтта физика буенча квант дигән журналлар алдыра идем. Мин хәтта авиация институтына керергә әзерләнә идем башта, ләкин күзлек кигәч, әзрәк язмыш үзгәреп китте. Менә шушы фәннәр, гомумән фәннәрнең барысын да ярата идем. Чөнки мин беләм, алар юкка куелмаганнар. Һәр фәннән кеше үзенә алырга тиеш булачак тормышы, язмышы өчен кирәкле әйберне. Ничектер шушы күңелемдә генә шушы әйбер булган, мин белеп түгел. Кирәгенчә үземне биреп укыйдым менә. Үземнең бөтен күңелемне биреп укыйдым. Һәм мин бик әйбәт укыдым, башта ук әйтеп куям. Шуңа күрә ботаник түгел, ләкин начар укымадым. 8-нче, 7-нче, 8-нче сыйныфларда мин инде бик җитди яза идем. Минем инде шигырьләрем басыла иде район газетасында. Аның сәбәбе шунда, чөнки 8-нче сыйныфка безнең күрше авылдан бер кыз килде. Һәм мин гашыйк булдым дип әйтеп булмый. Күңелем төште. Чөнки безнең инде борын астына искерә башлаган егетләр. Менә шушы кызга багышлап язган шигырьләрем бик күп иде алар. Аларны мин хәзердә укыйм һәм чын шигырьләр дип саныйм. Күңелдә туган менә шушы эмоциональ ниндидер бер ички бер халәт мине күпмедер шагыйрь иткән дип уйлыйм. Менә шушы Нәфисә исемле кыз, һәм ул минем бу исем bütün әсәрләремдә дә бар, албастыларда да бар. Мин аны гомерем буе алып барам ул исемне, һәм ул образны. Ләкин мәктәпне тәмамлаганнан соң аны күргәнем юк. Ул читкә китте Себергә, менә шулай итеп безнең язмышлар аерылды. Монда зур мәхәббәткә үсеп җитә алмады, ләкин мине шагыйрь итте. Җитмеш дүртенче елны Биштер асып дигәндә, менә бу Ломоносовская төшә инде. Юллар да бик юк иде әле ул вакытта Минзәл аша. Шулай килеп, поездлардан күчә килеп, Казан дәүләт университетының менә шушы филология, атаклы филология факультетына укырга кирдем. Һәм шул кадәр әйбәт каршы алды Казан. Шул кадәр университет каршы алды. Шундый укытучыларга барып эләктем. Хәтта менә шу имтихан биргән вакытта Мөхәммәд Бәдиев, Ләра Пастафилина утыралар. Мин алар күзләренә карап ук инде, күзләреннән үземнең язмышны күргән кебек булдым. Чөнки бу кешеләрдә, шушы укытучыларымда, әгәр мин керә алсам, мин керергә тиеш идем, чөнки мин бик нык әзерләндем. Мин үземнең язмышны күрдем инде. Чөнки миңа ничек тә керергә кирәк иде, һәм мин бөтен көчемне биреп, бөтен рухиятымны биреп керүгә ирештем, мин 5-кә биреп кирдем. Һәм шушы Мөхәммәд абыйларның карашлары минем бөтен язмышымны хәл итте. Шул вакытта ук мин кем булырга теләгем, инде язучы булам, иҗат кешесе булам, әдәбиятчы булам дип. Һәр хәлдә бу максат минем кичкенәдән туган иде.
Менә шушы 7-8 классларда ук мин үземә беркетеп куйдым, көндәлегем язып куйганмын аны. Мин әдәбиятчы булам. Мин шагыйрь булам. Кешенең хыялы максаты күп иртәрәк туа, шул кадәр әйбәтрәк. Чөнки шул кадәр күбрәк тәрбияләнә, байый һәм шул кадәр ныгый ул максат. Шуңа күрә кемнең максаты иртәрәк туа һәм шул максат кайрыш алган кеше ул иң бәхетле кеше. Әллүкинең синонимы шунап та ул беренчедән яшьлек дәрте булса, bir icadi ruh bulsa, onun tam bir sinonimi, onun bәхет. Çünkü bik zor dünyaya kirebilektim. 50 yıl bik zor dünyaydı. Müderris ağlamlar yanına çalıp gitken, zülfetler yanına. Robert abiler hemen şunda, Fenur Safinler şunda. Münem şunda kirebilektik. Şuşu 4-5 yıl boyu şuşu 52'de terbiyelendik. Men ul şırlarını altın şırım diye sanayım. Durmuşumdaki altın şırım. Hem meni kişi etken, şahıs etken şırlar diye sanayım. Şuna göre 52 elbette mene ul edebi tögerekler degen bir edebi birleşmeler mekteplerde bulurga tiyiş. Bu bizim mektepte var idi birleşme. Bir kişili birleşme var idi. Bizim özümüzün babiş premiyeleri var idi. Bizim jurnal var idi. Bizim gazetler çıga idi. Edebi gazetler çıga idi mektepte. Mene şundan sonra 52'ge kelip kirgeç bik joylu buldu. Bir üsüş baskışı bulsa da lakin mene tanış idi ul. İcadi atmosfera mene şu birleşme atmosferası. Üzeri bəhslər, üzeri oralaşular. Edebiyat tögerege bit ol mene bu şiir matur bulganmısa bulmagan barıp çıkmagan degen söz tügül. Edebiyat ders tögereklerinde okuşular bir-birisi bilen süyeşip oturga tiyişler. Süyeşip, anlaşıp oturga tiyişler. Okuşular bilen birge. Yani o şahslik bulurga tiyiş. Yazışı birinci şahıs yazışıya qaraganda. Kalem ustasına qaraganda şahıs. Mene şu şahıslık terbiyeli degen bir indi şu edebiyat tögereklerinden başlanırga tiyiş. 52 şunun şın mektebiydi. Şahıs terbiyeli mektebi. Her bolada bütün nerse var. Onda şair de var. Onda tüzücü de var. Onda tabip de var. Onda injener de var. Mene şuna göre mene bu bola indi şair bolup tuğan deyip gene etesi kelmey. Min 30-40 yaşta yaza başlap genial yazıcı bulgan kişilerini bilem. Onu da hatta çok Muhammed Mehdievler 30. yaşta gene nıklap turib prozaga kirip ana Mehdiev degen bir üzük simbolga verildi. Şuna göre kichkineden okutuşçular körüp alamı, otanalar körüp alamı mene şu ıntılışını boladagı yöneldirip jiberge kerek şu özünün yazmış yoluna. Şu bolanın şıgılın yaki yanda künükmelerin birinci ıntılışın, simpatiyasın indir bir eybirge aşke şıgılge okutuşumu otanamı körüp şu anı yazmışı öğredire başlarga tiyiş. Benim bek umdum çünkü yani benim özü şiir yazıp, özü münecat yazıp, özü icat etip, özü jırlar, küyler yazıp yaşayan kişi bizim gider şairine ruh var idi, şiiri ruh var idi. Eti benim tüzücü kişi. Şu an kadar biz barımızda 4 malay üsttük biz. Barımızda tüzücü. Biz kirpiçten mi, ağaçtan mı yurtlarını salıp kına koyarız. Hem barımızda bizim icat kişileri. Çünkü bizim iki başlangıçta üyde var idi. Ne şimdi bik motorgayla buldu bizden. O indi şulay bik bәхетле bir ne bulgan indi. Şimdi yol bulgan indi. Xudo Teala şunday yolunu bizge bergen indi. Üniversitede şaqtawık men Hatip Osman degen bik otaklı, danlıklı professorga barıp elektim. Çünkü men birinci kursta Şeyh Zababiş turunda traktat yaza başladım. Fenni hizmet mına deydi kolun. Hem yani yazdım. Birinci kurs studenti olarak. Onu dan ketken indi. Hatip Osman bunu bilip alıp, meni özüne alıp 5 yıl boyu özünün kurs işleri bilen terbiyelep, doktorlar bilen terbiyelep, ağır şekilde men bütün üniversitedagi Studentlar Cemiyeti'nin prezidenti buldum. Bütün dünyadagi studentlar konferensiyalarını uyushtirib, bir kat cemiyet işleri alıp barıp, deniz stipendiyasına çaklı barıp yet aldım. Mene şu fen degen dünyada koynaşa,
Мен инде кандидаттык диссертация яклауга барып җиттем. Аспирантураны тәмамладым. Һәм 6 ел университетта укыттым. Мин университетның тулы канлы укытучысы булып идем кайчандыр. Ләкин язмыш шулай әйтә бит, әдәбиятка тарта. Мин бит әдәбиятчы, шагыйрь буларак формалашкан кеше. Кичкенәдән фән бик зур дөнья. Ләкин фән миңа әдәбиятта ярдәм итәргә тиеш иде. Мин әдәбиятчы буларак фәнгә барырга тиеш түгел идем. Мин шуны аңладым да, фәнни багажны куеп, нигезләп куйдым да, шуның янында мин зур әдәбиятка багышладым. Һәм мин Татарстан китап нәшриятына төшеп киттем, редактор булып. Матур әдәбият редакциясе мөдире булып 15 ел эшләдем мин. Менә шунда мин инде формалаштым Татарстан китап нәшриятында һәм шушы вакытта ук Сабантуй газетасының ул вакытта яшьлегенче редкәллеге әгъзасы итеп чакырылдым. Роберт Абитаровның, Роберт Миңнуллин. Менә шушы ике дөнья, Татарстан китап нәшрияты һәм яшьлегенче мине шын әдәбиятка, олы әдәбиятка алып килде. Бу 80нче еллар, 80нче елларның урталары 80нче еллар гомумән. Мин инде әдәбиятта идем монда. 80нче еллар ахыры 90нчы еллар башында мин фәнни монографиям басылып чыкты. Тәнкыйди китабым басылып чыкты, тәнкыйть җыентыклары басылып чыкты. Һәм менә шушы Тозлы яңгыр дигән атаклы китабым. Мин аны атаклы китап дип саныйм. Чөнки Тозлы яңгыр бүген дә минем иҗатымда беренче китап булуына карамастан, Чишмә әсәрләрдән иң яхшы әсәрем дип саныйм мин аны, Тозлы яңгырны. Һәм мин менә бүген төрлечә метафизик реализм, постмодернистик дип, яңа төрле проза дип саныйлар минем иҗатны. Шушының беренче карлыгышы ул. Тозлы яңгыр татар әдәбиятында күрелмәгән методика, методология буенча иҗат ителгән әсәр иде. Аны бик бәйләп кенә бетермәделәр вакытында. Хәзер инде аны аңлыйлар. Ләкин мин аны шул кадәр күңелем белән яздым, шул кадәр бөтен язмышымны сыгып яздым. Авыл турындагы шундый кыйсса ул бик үзем укыганда бүген дә җырлыйм. Андый әсәрләр бик кирәк була. Автор үзе укый, җырлап утыра торган. Менә шушы Тозлы яңгырда минем башланып китте. Аннан соң инде икенчесе ал бастылар менә шулай күчеп. Аннан соң инде шатырган кешеләр һәм башкалар. Менә шушы 80-90 еллардагы беренче хикәяләр һәм повестьлар, алар минем бөтен язмышымда хәритләр язмышым. Шунлыкта язучының һәр әсәрендә автобиографик моментлар бар. Менә шушы Тозлы яңгырны карасак, ул минем күрше авылда булган хәл. Минем автобиография түгел, ләкин минем күз алдында булган вакыйга. Шуңа күрә ансы күрше авылдагы колхоз председателе белән иң гадәти ат караучы карт арасындагы мөнәсәбәтләр белеп торыгыз. Минем беренче әсәрләрем тормыштан алынды. Аннан соң мин уйлап чыгара башладым инде. Албастылар тулысынча уйлап чыгарылганнар. Минем шигырьләрдә әлбәттә аның адресаты минем башлангыч сыйныфлар, бик нәниләр үк тә түгел. Укырга кирип, мәктәпкә кирип, башлангыч сыйныфлар 6нчы, 7нче сыйныфларга кадәр, беренче сыйныфтан менә шушы әз генә инде менә шәхеслеккә табан юл алучы искерә башлаган борыннарына шушы әз генә шушы балалар турында минем шигырьләр һәм ситуация шигырьләре. Мин теге менә шулай тәрбияле булыгыз дип язмыйм. Ситуация тудырырга тырышам, вакыйга. Һәм ул вакыйга минем бер үзе уйлап тапкан композицион принцип бар. Пружина принципы. Менә шушылай башта әйткәндә, игълан иткәндә теманы, шигырьне җыеп киләм дә, аннан соң пружинаны җибәрәм. Иң ахырдан минем төп мәгънәсе аңлашыла. Һәм ул укучыларга ошый. Чөнки бөтен нәрсә дөнья ачылып китә. Менә минем шигырьләрне кемдер белә икән, алар инде ул шигырьләрне шунда ук аңлап алалар. Әйтик менә Фил төшкәсе дигән китаптагы шигырь турында гына әйтеп китәм. Бөтен хайванда төшкәсе. Хайван турында да хайванда төшкә керә. Ни өчен фил кермәй? Минем ул шигырьдә әйтелә, чөнки ул төшкә сыймый. Иң соңгы юлда әйтелә, укучылар шундук инде аларга күңелле бер хәлдә икенчедән ачышынап та бит. Зур бит ул, сыймый. Менә шуңа күрә шигырьләре менә шундыйрак, үзенчәлек кирәк.
Менә бик авыр, бик әйбәт сорау бу. Безне бик борчыган сорау менә минем. Чөнки мин бүгенге бала турында яза башлыйм. Үземнең балачакка шуып төшеп китәм. Чөнки миңа үземнең балачагым якынрак, һәм миңа ул газизрәк, миңа танышрак. Шуңа күрә бу чиракта мине коткара шул әйбер. Мин бик күп балачагалар белән аралашам. Оныкларым турында әйтмим дә инде. Мин менә урамдагы бөтен бала мине белә. Авылдагы бөтен бала мине белә. Менә инештә яшим мин, шәһәр читендәге авылда яшим. Чөнки мин аларның бөтен тормышына керәм. Алар белән яшим, алар белән мин шаярам, табигатькә чыгам. Оештырам, мин бер клублар оештырам, ниндидер бер чаралар оештырам. Чөнки бүгенге баланы аңлау бик кыен, әгәр якыннан бармасаң, якын килмәсәң аңа. Шуңа күрә ике арада мин, ике арада яшим. Үземнең балачак чоры һәм бүгенге чор. Еш кына үземнең чорга күбрәк игътибар бирсәм, бүгенге бала аңламаска мөмкин. Андый әйберләр дә бар минем. Теге күбрәк өлкәннәр өчен була инде, үз балачаклары өчен. Инде бүгенге балалар өчен дә минем әсәрләрем бар. Мин аларны беләм дип уйлыйм күпмедер. Әлбәттә белеп бетереп булмый, мин хәтта үземнең оныкларны да белеп бетерә алмыйм. Аларда инде серләре бар. Аларда инде бер виртуаль дөньялары бар, виртуаль дөньяда яшиләр алар. Шуннан тартып чыгару кыен. Менә шуңа күрә әзрәк кенә катлаулырак сорау бу минем өчен. Birinci eserlerden min birinci eserlerden bir şiirini alıp koydum bit. Prozaga kelsek, birinci yazgan proza eserim ul minim Yeşil Tutuy deb atalı novella. Әйтергә була повесть кебегрәк, хәтта бик озын гына хикәя. Бик яратып язган әйбер, шулай ук бик нечкә әйбер, җылата торган әйбер. Мин шундук ире жанрдан башладым. Вак хикәяләргә кермәдем. Чөнки мин анда әзер идем, әдәбиятчы идем инде. Мин бит галим кеше. Шуңа күрә әдәбиятка килдем мин зур әсәрләр белән, повестьлар белән, хикәяләр белән. Менә Яшел Тутой, шул тузлы яңгыр минем беренче әсәрләрдән итәргә була тузлы яңгырны. Шуңа күрә менә шушы берничә әсәрем минем иң беренче чәчмә әсәрем. Инде иң беренче шигырьләрдән итәргә була, менә мин кызык итеп кенә кыска гына бер шигырь укыйм. Иң беренче шигырьләрдән. Менә тыңлап карагыз әле. Әлбәттә, бәлки инде ул теге үткән заман шигырыдыр. Ләкин анда аның төшендә бер мәгънә бар. Тәртип бузып йөрдем. Туйганчы бер рәхәтләнеп, котырып йөрдем бүген. Бүген генә ул мин алай үзем тәртипсез түгел. Малайлар белән көрәшеп, кирләдем, янып пештем. Багана башына менеп, ак әтәч урлап төштем. Шүлмәк атып йөрдем аннан, аркан тартып уйнадым. Иң ахырдан капчык белән бер малайны кыйнадым. Акча эзләп, башым белән ачык атыкка кирдем. Бүген мин тәртипсезләнеп, сабан туенда йөрдем. Бик авыр булды. Мин бик сагына торган кеше, әлдә сагынам, үлеп сагынам, туганyaklарны күрәсе кайтасы килә. Мин укыганда да һәр атланып диярлек кайтып йөрдем. Төннәренә кайтып киләдем. Шуңа күрә укыга зыян итмәдем, Гилбешкә укыган кеше. Ләкин кайтмыйча түзә алмыйдым. Мин бик нык туган як кешесе икән. Ләкин гомерем менә шулай сагынып үтте. Бәлки шушы сагыш мине ялучы иткәндер дә, чөнки минем әсәрләрем бик сагышлы әсәрләр. Мин үзем беләм, ничек әсәрләр, күңел әсәрләре алар минем. Һәм күз яшь белән дә бәйле күпмедер. Минем хәтта мәхәббәт турында язсам да, нәрсә турында язсам да, гел менә шушы сагышлырак әйберләр күп инде. Ләкин мин аңа үкенмим, чөнки гомумән татар кешесенең күңел халәте ул сагышлы халәт. Аның тарихы шундый халәт, сагышлы халәт. Шуңа күрә мин инде чын татар кешесе дип уйлыйм, чын татар шагыйре, язучысы, чөнки мин гомер буе үземнең нигеземне, әнкәмне сагынып яшәдем. Менә әлдә язам бит менә. Балачакта карда аунап туйгач, өйгә чабып керә идем дә, әнкәемнән куркак тора идем. Күл җәйле идәндә. Хәзердә бер кайтасы иде. Ана мамык түше юлларны кактырасы иде әнкәемнән. Чәчләремә кунган ак карны. Әнкәй исән сау, 93 яшьтә. Субханалла, әле үзе карый. Менә шуңа күрә әлегә чаклы минем иҗатымны озайтып, әлегә чаклы әнием исән сау, миңа ризык биреп, сагышлы хисләр уятып, һәм монда яшәсен, һәм әле яшәячәк булып җитә.
Иң тормыштан алынган әсәрем шушы. Иң менә күчереп кенә алган фотография рәвешендә. Мин бардым Лоиш ятимнәр йортына бардым берсендә. Лоиш ятимнәр йортында очрашу түгел. Ниндер бер шараклар урта кирип чыктым. Бересем бараймы? Китаплар бирим, мен китаплар да биргәрим. Шунда башкалар кирип киттеләр дә, мин гадәттә үзем материал да эзләгәнмендер инде. Урап чыгам, йөрим, анда абзарлар да бар, атлар да торган кебек. Үзләренең хуҗалыклары бар. Балалар үзләре карый, атларын да карый үзләр. Бу инде бер 20 ел бардыр аңа. Бәлки күбрәктер. Менә шунда урамда очраттым шушы малайны. Ат карап йөри. Исемен сорадым инде, качан туган турым. Метем быел качан булды туган көнүң метем. Бер бүлек тә бирәс килә. Юк дип минем туган көнүм юк ди. 29 февраль. Менә шундан китте ул. Вакыйга китте. Әлбәттә мен анда үстердем аны. Мен аны үстереп яздым, иҗат иттем. Ләкин менә шушы малайның образы бит. Шундый кешелекле образ. Менә өлкәннәрдә дә андай бер булмый. Аның күзләрендәге менә шушы әйбәт әсәр яздырган менә шушы җегет. Эзләп карадым, табылмады мин аны. Каяр киткән? Бер ел, ничә елдан соң бардым, каядыр алганнармы аны, белмәдем, әйтә алмадылар инде. Шундый бер җегет турында булды инде ул. Бүген мин берничә һөнәр сайлар идем, чөнки хәзерге заман кешесе берничә һөнәргә ия булырга тиеш. Менә мин иманым камил, мин үзем әйтәм, мин төзүче дә, мин язучы да, мин спортчы да, мин биюче дә. Мин үзем бүген шулай ук менә. Һәм ул рәхәт бер генә һөнәрдә кеше тукталып калырга тиеш түгел. Әлбәттә, теге эш дигән мәгънә булырга мөмкин. Нинди эш эшләрегез? Анда да курыкмагыз, берничә эш эшләп карагыз. Мин куркырга кирәк дип санамыйм. Минем әткәй бар иде, әткәй минем бик бөек педагог иде. Шуңа күрә мин аны гел хөрмәт итәм һәм искә алам. Әткәй әйтә иде: "Син бүтән эштә дә беренче булдың." Ул Сабантуй принципы, татарның бер принципы бар. Сабантуйда бит икенче җиңүче урыннар юк. Сабантуйда җиңүче генә бар. Атлар белән дә шулай, кешеләр белән дә шулай. Батыр аслар, менә батыр кала, икенче кешеләр искә батыр калды диләр әйбит. Менә шуңа күрә әткәй әйтәдер: "Син беренче бул эшендә, кая гына эшләсәң дә. Әгәр беренче булмыйсың икән, башка эшкә кит тә, анда беренче бул" дип әйтәдер. Менә шуңа күрә беренче принципы, мин сезгә бүләк итәм шушы принципны, булырга тырышыгыз. Шуңа күрә инде беренче булганчы, берничә генә җирдә эшләп карарга ярый дип уйлыйм мин. Шуңа күрә профессиядә берничә булырга мөмкин. Алар бер-берсенә файда итәр күп очракта. Менә кем әдәбиятны ярата, кем иҗат итә, кем менә шушы сәнгать дөньясын үз итә, ул кеше начар булмаячак. Ул баладан начар бала чыкмаячак, начар кеше чыкмаячак. Чөнки әдәбият ул магия, ички бер тәрбияви бер фактор. Менә шуңа күрә әдәби иҗаттан аерылмагыз, гомумән әдәбияттан аерылмагыз. Инде кемнәр иҗат итә, менә кемнәр иҗат белән шөгыльләнә, бер генә әйбер әйтәм. Менә кемдер әйтергә мөмкин, күп языгыз дип. Юк, мин әйтмим. Күп укыгыз. Шагыйрь, кемдер шагыйрь була икән, бик шигырьләр укыгыз. Дөнья әдәбиятыннан да, үзебезнекеләрдә русныкын укырга кирәк. Сезнең күңелегезгә ургылып кергән кеш бөтен дөнья. Кемдер проза икән, проза укыгыз. Кемдер драматургия, кемдер башкасы. Менә шуңа күрә укырга кирәк, китаптан аерылмагыз. Сау булыгыз.